Gayet шатлыклы һәм олы кыйммәткә ия булган 90 яшьлек юбилеен бүген 1 апрель көнне Яңа Терешк авылындагы гомер сөрүче хөрмәтле якташыбыз Сайфуллин Рәис Ибрагимович каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны барча бала оныклары, туган тумачалары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез әнисе Найма, әтисе Ибрагимның 7 балалары арасында 6-нчысы булып, 1934 елда якты дөньяга аваз сала. Бик күп еллар үтеп, чәчләренә гомер кышының кыраулары төшә башлагач та, кеше яшьлеген, аның кабатланмас бәхетле көннәрен һәм ул көннәрдә кичергән борчу шатлыкларын сагына. Ничек кенә булмасын, уфтанып искә алмый яшьлеген безнең газизыбыз. Язмыштан узмыш юк дип кенә куя ул. Әйе, рәхәт булмагандыр ул буынга. Ачлы-туклы тормыш, берсеннән-берсе авыр физик эш, үгез җигеп, ат җигеп җир сукалау, урак уру, урман кисү, көтү дисеңме, берсе дә калмаган. Бала-чага аның сугыш еллары белән урлана. Әтиләре сугышка киткәч чыныкмаган балалар берсе дә тик тормый. Безнең бабабыз да җиң сызганып артельдә эшли. 1953 елда ул үзе дә хәрби хезмәтен үтәр өчен армия сафларына алына. Анда шоферга укып, 1956 елда туган авылына әйләнеп кайтып, райпога эшкә керә. Гомере буе, хәтта лаеклы ялга чыккач та сельпода шофер булып хезмәт куя. Тырышлык куеп эшләгән еллары өчен хезмәт медале һәм хезмәт ордены белән бүләкләнә. Тырыш һәм бик акыллы егет 1957 елда үзенең гомерлек мәхәббәте, яраткан әбиебез Рауза Сибгатулловна белән матур гаиләләрен корып җибәрәләр. 1 елдан соң яшь парның олы сөенече булып уллары Расим, аннары 2 елдан соң уллары Рөстәм, 1966 елда күз нурлары кызлары Риммада туып, гаиләне икеләтә бәхетле итә. 90 яшьлек юбилеен әткәебез инде 6 оныгы, 7 оныкчасы һәм балалары тирәсендә каршылый. Нәрсә соң ул бәхет безнең өчен? Бәхет әтиебезнең балаларында. Без 3 бала. Аллаһ Тәгаләгә мең шөкер, барыбыз да исән сау. Үзенә карата хөрмәт, ярату туюында, балаларының, оныкларының, оныкчаларының уңган, булган, тормышта үзләрен табып яшәвен күрүендә, балаларның ярата белүендә, үзен шулай ярата белә торган һәм бу яратуын сүзсез әйтә белә торган әти булуында, үзенең шул сүзсез күз карашыбызны укый белүендә. Бәхет ул байлык та, кычкырып торган шатлык та түгел, ул кешенең кеше була белүе. Әтиебезнең гомер буе әйткән сүзе йөрәк түренә урнашкан. Балам, тормышта табиб да, укытучы да, инженер да, галим да булып була. Ә менә чын кеше булуы бик авыр. Без дә әтиебез кебек гомеребез буе чын кеше булып калырга тырыштык һәм шуның белән үзебезне бәхетле итеп тоябыз. Әтеп йортка килгәндә, йортыбыз гади гына, авылча җиһазланган, әмма анда шыгрым тулы мәхәббәт хисе. Әтиебезнең күңел яктылыгы безне сокландыра. Төп йортыбызга килгәч, без бөтенләй үзгә кешегә әйләнәбез. Дөнья үзенең шикләрен киңәйткән кебек тоела. Бер-беребезгә тагын да якынаябыз, тартылабыз. Төп йорт безне берләштереп тора. Андагы матурлык, күңел матурлыгы, өй эченә генә сыя алмыйча, башкаларга да, туган тумачаларга, дус ишләргә, онык-оныкчаларга, безнең балаларга, балаларның балаларына күчә. Ул башкаларның да күңеленә нур чәчә, башкаларны да үстерә. Менә шуның өчен дә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә әтиебезгә. Үзебезгә 6 дистәгә якын яшь булса да, әти безгә зур терәк. Ул әле безгә бик кирәк. Аны бүген улы Рөстәм, килене Зөлфия тәрбияләп, бик хөрмәтләп яшәп киләләр. Аларга да аеруча рәхмәтләребез зур. Хатның ахырында әтиебезгә 90 яшьлек юбилее уңаеннан балалары, кияүләре, киленнәре, туган тумачалары, онык-оныкчалары исеменнән иң изге теләкләребезне җиткерәсебез килә. Газизыбыз безнең, рәхмәт сиңа барысы өчендә. Безне аякка бастырып, олы тормыш юлына чыгарганчы сезгә күпме сынаулар, җил давыллар аша үтәргә туры килгәндер. Әмма сез давылга табан давыл булып бара белдегез. Безгә бер вакытта да җил яңгыр тидермәдегез. Ата-аналарча кайгыртып, һәммәбезгә белем биреп, гадел, чын кеше булып яшәргә өйрәттегез. Гомер юлында һәммәбез үз сукмагыбызны, үз юлыбызны таптык.
Син әле шулай берүк яши бир. Туган йортка кайтып, кунак булып, ниндидер файдалы эш эшләп, хөрмәт күрсәтеп китү безнең өчен зур бәхет. Шул чакта нинди татлы хисләр кичергәнебезне үзебез генә беләбез. Өебез әле нур чәчеп, ризыклар мул булып, барыбызның да игелегебезне күреп, бер-беребезгә куанып, терәк булып, озын-озак, исән-сау булып, сине шатлыкларыбыз белән сөендереп яшәргә язсын. Гел шулай көләч, ягымлы булып, безне сөендереп яшә. Котлы булсын әти туган көнең, гел чәчәктә үтсен һәр көнең. Кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез булып әти бәгърем, озак яшә безнең арада. Гомерне бир еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Без теләгән шатлык, бәхет әти, юлдаш булсын сиңа гомердә. 90 яшь ул әллә ни күп түгел, тырыш әйдә 100-гә җитәргә. Язсын 100-гә җитеп шатлык белән бергә гомер итәргә. Хөрмәтле Рәис Ибраһимович, матур юбилеегез мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Бүгін әткәй, синең туган күнең, бүгін синең өмір бәйрәмең. Кабул итеп, алшы шын күңелдән, якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның жан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең һәр көнең. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшәп кыйынып. Син ышаныч, терәк безгә әткәй, без яшибез сиңа сыйынып. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган күнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Бәхет шатлыкларга